Күптән түгеле безнең кадерле атайыбыз Рәсүл Алла бирде улы һәм инәебез Гөлсирә Гакил кызы Гариповтарның бергә тормыш корып, тату гаиләле яшәүләренә 50 ел тулды. Ошо уңайдан уларны ихлас күңелдән котларга теләйбез дип яда киләһе хат авторы. Кадерләребез, атай, инәй, һезне ысын күңелдән алтын туйыгыз менән котлайбыз. Һезнең матур күркәм байрамыгыз безнең өчен дә куанычлы вакыйга. Һез безгә изгелек, татулык, тырышлык һәм хезмәт өлгеһе булдыгыз. Һезгә булган рәхмәтләребез, күңел түренә яйган хисләребезне әйтеп бетергеһез. Безгә яраткан ата-әсә ияндәрегез өчен кадерле олатай әзәйдәһез. Бүгенге көнегездә һезгә ниндәй генә теләктәр теләһәк тә аз булыр кебек. Атай, инәй, һәр сак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлы булып яшәгез. Балаларыгызның, якындарыгызның ихтирам, игътибарына төренеп, уларның уңыштарына һөенеп, һаулыкта, сәламәтлектә бәхетле гомер кисергәсен. Ата-әсәебез бергә тату гомер кисереп, безгә өс балага гомер биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Әле гендә дә иңгә-иң тирешеп, бер-беренә таяныс булып яшәйләр. Безгә балаларына гына түгел, укыткан, белем биргән укучыларына ла өлге улар. Гомер буе укытучы һөнәренә тугры калдылар. Әле кадерләребезне белем биргән егет кызлар күптән инде үз алды дөнья көтеп, дөньяның төрле тарафтарында гомер итәләр. Укытучыларын, ата-әсәебезне онытмай байрам һайын уларны искә алып килеп, хәлдәрен белешеп торалар. Кайткан һайын матур итеп каршы алалар, юлга чыкканда хәйр-фатихаларын биреп озатып калалар. Барысы өчен дә олы рәхмәтле без кадерләребезгә. Һез безнең ныклы терәгебез, дөньябыз тоткаһы, тормышыбыз маягы һәм таянысыбыз. Без һезне бик нык яратабыз. Алдагы көндәрдә лә безнең кояшыбыз, күңел нурыбыз булып мәңге яшәгез. Безне һагынып көтеп алучы кешеләребез булуына сикһез куанабыз. Тагыла озак елдар бергәләшеп, шатланып, дөньяның ямен, тәмен татып яшәһәгене дигән изге теләктәрдә калабыз. Сөйкле кешеләребез, алтын туйыгыз менән котлап, йөрәкләрдән сыккан иң изге теләктәребезне бүләк итәбез. Һаулык, именлек һәм тагыла озайлы алтын елдар теләйбез. Балаларыгызның шатлыклы хәбәрләрен генә ишетеп яшәгез. Кырыстай ныклы һаулык, ак бәхеттәр, озын гомер, килер көндәрегезнең якты булуын теләп калабыз. Аллаһ Тәгалә һезгә тигезлектә балалар иян-сәрдәрегезнең изгелекләрен, шәфкатен күреп, куанычлы, бәрәкәтле мул тормышта һөеп яшәргә насыйп итһен. 50 ел һез яшәйһегез, иңдәрде иңгә терәп, барыбызны куандырган яшәү шатлыгы тоеп, алтын туйга тиклем яшәү үзе бәхет түгелме? Тырыш хезмәтегез бидәй узган гомер юлыгыз. Сәламәтлек, бәхет, шатлык менән озак елдар гомер итегез. Пар канатлы, бер-берегезгә терәк булып, бриллиант туйгызга барып итегез дип, иң изге теләктәрен балаларыгыз, иян-сәрдәрегез ысын күңелдән теләп кала. Без һезне ошо матур байрамыгыз, алтын туйгыз менән ихлас күңелдән тәбрикләйбез. Ныклы, сәламәтлек, көтелмәгән куанычлар теләйбез. Сираттагы йырыбыз да һезнең өчен яңгырай. Рәхим итеп тыңлагыз. Dünyalar ike kilmey birge kaderlerini bilip kalayım yağımlılar atay eseylerdim büyüklüğün indi ağlayım rahmetimi kabul Hizge yıllar yarım barında Bәхет şatlık hilge dileyim Rahmet hilge atay eseyim Dileklerin fatihalar dolu Saf yürekliğin eseyim Bilemindi atay gümrün boyu Hez ballarım deyip
eşeyim Rahmetimni kabul etigin Elge yırlar yerim barında Bəxit şadlıq elge tileyim Rahmet elge atay eseyim Rahmetimni kabul etigin Elge yırlar yerim barında Bəxit şadlıq elge tileyim Rahmet elge atay eseyim Rahmetimni kabul etigin Elge yırlar yerim barında Bəxit şadlıq elge tileyim Rahmet elge atay eseyim Rahmet elge atay eseyim